Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыру. Студияда мен Лейсан Ханова эшлим. Хәзер төп темаларга кыскача күзәтү тыңлагыз. Орловка кырында зур төзелеш башланачак. Проект берәүләрдә өмет уятса, шәһәрдәшләр арасында төзелешкә каршылар да бар. 15-19 йортында яшәүчеләр беренче катта урнашкан кибеттә төзекләндерү бару нәтиҗәсендә йорт ишелер дип борчыла. Шәһәрдәшләргә борчылырга урын бармы? Гүзәл Шихапова ачыклады. 1 грамм да миңа мешать итмей. Тик күпләр өчен ул зур проблема, көчле аллерген, янгын куркынычы. Туп булмамагы белән хәтта коткаручылар да көрәшкә чыкты. Мәйдан җанлана, ул сабан туй үткәрү урыны гына түгел, инде алдагы ел көннәрендә шәһәрдәшләрне концертка чакыралар. Шолыда халык саны тагын 21 мең кешегә артырга мөмкин. Тиздән Орловка кырында зур төзелеш башланачак. Төзүче оешма биредә 6 балалар бакчасы, 2 мәктәп һәм шифахана булдырган ниятли. Бүген Орловка кыры проектын халык тыңлауларында карадылар. Проект шәһәрдәшләрдә сораулар да уятты. Зур төзелеш кемнәргә кумчыларга мөмкин? Сорауга җавап Гүзәл Шихапова сюжетында. Орловка кырында киләчәктә 5, 8, 14, 18 катлы торак йортлар, шифахана, балалар бакчалары, мәктәп булдыру максатын куйганнар. Хәзер территория 89 гектарны били. Ул иске һәм яңа шәһәрләрне тоташтырып торачак. Шуңа күрә инвесторларны да җәлеп итәчәк ди проект авторлары. Әмма әлеге кырга тоташып ук диярлек юбилейный бакчачылык ширкәте урнашкан, бакчачылар үз җирләре өчен борчыла. Это не говорит, что мы всех людей выгоняем. Бу без сезне моннан куабыз дигән сүз түгел. Җир участоклары өчен компенсация каралган. Я башка территориядан җир бирәбез, яки бу участокларны сатып алабыз. Бу гамәлләр закон буенча җир кодексында каралган. Бакчачыларга китергән зыянны җир хуҗасы шәһәр яки республика бюджеты каплармы? Әлегә билгесез. Шәһәр төзелеш советында инвесторлар киләчәктә бакчачылык ширкәтләре берләшеп юбилейный коттеджлар поселогына әйләнергә мөмкин дип белдергән иде. Шулай да шәһәрдәшләр су янында урнашкан җирдә грунтнык түгел дип кисәтү ясады. Орловка кыры проекты берәүләрдә ризасызлык уятса, берәүләргә өмет бирде. На данный момент вообще нет заезда. И нас интересует, вот когда начнутся эти этапы, это, естественно, дорога у нас появится там. Мы на это надеемся. Проект буенча Мәскәү проспектын дәвам итү каралган, әмма моның өчен генераль планга үзгәрешләр кертү кирәк. Основной проблемой для данной территории. Бу территория өчен төп проблема магистраль юллар төзелеп бетмәгән. Әлеге юлларны озынайту 2006 елда кабул ителгән шәһәрнең генераль планында каралмаган. Төзүчеләр эшне нәкъ менә Мәскәү проспектын озынайтудан башларга тели. Киләчәктә Орловка кырында 6000 машинага исәпләнгән 5 катлы парковкаларда барлыкка килергә тиеш. Төзү эшләре ел азагында башланырга тиеш. Әмма шәһәрдәшләр судка мөрәҗәгатьләр күп булачак дип белдерде. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Зәп бистәсендә урнашкан 15-19 йорты җимерләргә мөмкин. Шәһәрдәшләр шулай дип борчыла. 5 катлы йортның беренче катында элек базар булган, хәзер анда кибет урнашкан. Йортны 43 ел элек шәһәрдәшләр үзләре төзегән. Ел саен бирдә ремонт үткәреп торалар. 15-19 йорты шәһәр картасыннан чыннан да юкка чыгарга мөмкинме? Урында хәбәрчебез булып кайтты. Не может быть. Но почему же они так шумели здесь? Что они выкорачивали? Кибеттә ремонт эшләре ахырына якынлашкан, бирдә тиздән азык-төлек һәм көнкүреш товарларын сатучы сәүдә йорты ачылачак. Бинаның түшәмнәрен ясаганда безнең идәннәргә, диварларга зыян килә дип зарлана шәһәрдәшләр. Әмма төзекләндерүчеләр монда безнең гаеп юк ди. Мы наклеили только обои. Без обойлар ябыштырдык, плитәләр җәйдек, электрика үткәрдек. Бирдә яшәүчеләрнең сантехникасына да тотынмадык. Шәһәрдәшләрне берничә көн элек Междуреченскта булган хәлдә борчыга салган. Бу шәһәрдә нәкъ 15-19 кебек 5 катлы йорт җимерелде. Сәбәбе беренче каттагы кибеттә ремонт үткәрү. Нәтиҗәдә 2 кеше вафат булды. Бина хуҗасын кулга алдылар. 15-19 йортында яшәүчеләр әйтүенчә, бу бинада төзекләндерү эшләре беренче тапкыр гына башкарылмый. Мы не против магазина, мы против того. Без кибеткә каршы түгел, әмма ел саен төзекләндерү ясыйлар, тавыш, вибрация, без моңа каршы. Эшмәкәр шәһәрдәшләрне бу арада тәртиптә дип ышандырды. Төзекләндерү барышында йортны тотып торучы диварларга тимәгәннәр. Стены они есть, стены но они грязные. Диварлар пычрак җимерелә башлаган, әмма нигез ташлары тәртиптә. Нәтиҗәгә килә алмыйбыз, потому что безгә хәзер монда аларга проектный документацияны бөтенсен күрсәтергә кирәк, экспертиза күрсәтергә кирәк, үткәрергә кирәк. Значит, монда инде вакаләтле органнар буенча үткәрергә тиешләр, что монда йортта бөтенсез әйбәт,
шул вакытта алар тынычланачаклар. Шәһәрдәшләр торак инспекциясына мөрәҗәгать иткәннәр инде, әмма анда торак йорт саналмаган биналар белән эшләмибез дигәннәр. Хәзер 15 тә 19 йортында яшәүчеләр идарә итүче оешма белән берлектә төзелеш өлкәсендә күзәтчелек идарәсенә һәм прокуратурага мөрәҗәгать итәчәк. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шәһәрдәшләрнең 276 төрле социаль түләүләргә хокукы бар. Узган ел мәсәлән моның өчен 2,4 миллиард сумга якын акча тотылган. Бу хакта бүген депутатларның даими комиссия утырышында сүз булды. Сумманың 129 миллион сумга якыны шәһәр бюджетына туры килә. Этик балалар бакчасы өчен өстәмә компенсация нәкъ менә шәһәр казнасыннан түләнә. Социаль хезмәтләр турында чыгыш ясап, идарә башлыгы 419 федераль закон турында да сөйләде. Ул бюро медик социаль экспертизасының да, социаль хезмәткәрләрнең дә, шул ук вакытта инвалидларның да җаваплылыгын арттыра. Әгәр элек кеше елга бер тапкыр бюрога килеп, үзенең инвалидлыгын расларга тиеш булса, хәзер ул тернәкләндерү программасында узарга тиеш. Быелның 5 аенда шундый 2000 артык программа әзерләнгән инде. Реализация этой программы принимает участие как Управление социальной защиты. Әлеге программаны тормышка ашыруда социаль яклау, сәламәтлек саклау идарәләре катнаша. Чөнки анда медицина тернәкләндерү дә кертелә. Шулай ук мәшгульлек үзәгендә дә хезмәт реабилитациясе буенча күрсәтмәләр бирелә. Ягъни бу кеше инвалидлык алды да 1 елдан янә килде дигән сүз түгел. Ул дәваланырга тернәкләндерү курсларын узарга тиеш. Депутатларны түләүләрнең авыр хәлдә калганнарга ярдәм күрсәтү түрі дә кызыксындырды. Узган ел әлеге максатта 7 миллион сумнан артык акча тотылган. Аны республика бирә. Җитди авырудан интегүчләр һәм кыйммәтле дару алырга акчасы булмаганнар, тормыш хәлләре авыр өлкәннәр, янгыннарда зыян күрүчеләр әлеге ярдәмгә өметләнә ала. Моның өчен тиешле документларны социаль органнарга тапшыру кирәк. Хәзер Платон системасына кагылышлы яхшы хәбәр. Дәүләт Думасы депутатлары транспорт салымы түләүгә ташламалар турында закон проектын беренче укылышта ук кабул итте. Бу юлга автомобиль салган зыян өчен салымны киметергә мөмкинлек бирәчәк. Депутат Әлфия Кагогина Владимир Путинның транспортчыларга финанс йөкләмәсен киметү турында күрсәтмәсен хуплавын белдерде. Закон кабул ителгән чиракта авырлыгы 12 тоннадан артык йөк машиналары өчен салым ничек түләнәчәк? Депутат бу хакта телефон аша аңлатма бирде. Если плата за Платон была уплачена больше налога. Әгәр Платон өчен түләү транспорт салымыннан артып китсә, транспорт салымы түләнми. Әгәр транспорт салымы күбрәк икән, Платон өчен түләүләр шул ук кала. 2015 ел өчен салымны сентябрь аенда түләүче физик затлар шундый бәядән чыгып эшләячәк. Шул рәвешле бу өлкәдә гаделлек урнаштырырга телибез. Әлфия Кагогина салымнардан азат итү йөк ташучылар өчен дә, икътисад өчен дә файдага булачак дип исәпли. Депутатлар Россия президенты документка җәйге сессия тәмамланганчы кул куяр дип өметләнә. Бу очракта ташлама 2019 елның 1 гыйнварына кадәр гамәлдә булачак. 1 грамм да миңа мешать итмей. Тик күпләр өчен ул зур проблема, көчле аллерген, янгын куркынычы. Туп булмамагы белән хәтта коткаручылар да көрәшкә чыкты. Мәйдан җанлана, ул сабан туй үткәрү урыны гына түгел, инде алдагы ел көннәрендә шәһәрдәшләрне концертка чакыралар. Скидки каждый день в Эссон. Только 9 июня скидка 20% на твердые сыры. 10 июня скидка 25% на плиточный шоколад и конфеты в коробках. Не пропустите! Количество товара ограничено. Эссон. Впервые в городе. Фитнес-клуб мирового уровня. Скоро открытие. Подробности по телефону 8 800 200 ровно 25 88. Сегодня все больше пенсионеров отдают предпочтение программам кредитного потребительского кооператива «Достояние Поволжья». Кредитный потребительский кооператив «Достояние Поволжья» – это надежная, стабильная компания, которая предоставляет выгодные программы с высоким процентом выплат. Кредитный потребительский кооператив «Достояние Поволжья». Мы думаем о вашем будущем. Сез туры эфирда яңалыклар тапшырын карыйсыз, без дәвам итәбез. Аллергиядан интегүчләр авыр чор кичерә. Бөтен җирдә диярлек тупылмамыгы. Җәйнең бу вакытында коткаручылар да аеруча уяу. Алар махсус рейдлар үткәрә. Игътибар үзәгендә балалар, нәкъ менә алар уеннан уймак ясарга мөмкин. Теманы хәбәрчебез дәвам итә.
Сидоровка бистәсендә тупыллар аеруча күп. Коткаручылар иң беренче булып нәкъ менә биредә рейд үткәрде. Алар мәктәп яны лагерьларында ял итүче, урамда йөрүче балалар белән аралашты. Инспекторның тупыл мамыгы нәрсәсе белән куркыныч дигән сорауга алар икеләнүсез җавап бирделәр. Может быть пожар и могут наложить штраф на родителей. Он попадает в нос и в глаза. И иногда в рот мне. Тополиный пух может попасть на бензин и произойдет огромный взрыв. Мондый рейдларны белгечләр һәр даим үткәрә. Тупыл мамыгы күбесенчә ишек алларына, машина кую урыннарына җыела. В старой части города большой имеется. Рейдларны башлыча Иске шәһәрдә июнь аенда оештырабыз. Тупыллар нәкъ менә бу вакытта мамык очыра. Каникуллар вакытында балалар аеруча игътибар үзәгендә. Алар шаярып мамыкка ут төртергә мөмкин. Әлеге чор бигрәк тә аллергияга бирешүчән кешеләр өчен зур сынау. Шулай да табиблар фикеренчә, тупыл мамыгы аллерген була алмый. Тополиный пух – это семена. Тупыл мамыгы ул орлык. Җиргә төшкән бу орлыклар үсемлекләрдән сиркә җыя башлый һәм аларны тарата. Бу чорда бик күп төрле үсемлекләр чәчәк ата бит. Аллергияга нәкъ менә чәчәк орлыклары сәбәпче. 1 грамм да меня мешать етмей. Так что кешеләргә не устраивает, мен этого даже не понимаю. Тем более бездә так зелени мало. Тупыллар Иске шәһәрдә аеруча күп, аларны яшелләндерүчеләр мамык очырмый торган төрләргә яки бөтенләй башка агачларга алыштыралар. Әлбәттә, бу бер көн эчендә башкарыла торган эш түгел. Шуңа күрә коткаручылар сак булырга киңәш итә. Мамык сүндерелмичә җиргә ташланган тәмәке төпчегеннән дә янып китәргә мөмкин. Шаярып мамыкка ут төрткәннәргә 1200 сумга кадәр штраф яный. Фәридә Сабирҗанова, Елена Камалова, Ленар Султанов. Яңалыклар. Иртәгә Рамазан аеның 5-нче көне сәхәр ашау төнге 12 сәгать 46 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 20 сәгать 13 минутта. Бүген ифтар вакытында исегезгә төшерәбез. Ул 20 сәгать 12 минутта булачак. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Тирәбездә үрнәк гаиләләр шактый. Күптән түгел Пермдә 4-нче Идел буе уңышлы гаилә 2016 төбәк фестиваль конкурсы финалы узды. Анда интернациональ гаилә номинациясендә шәһәрдәшләребез Хәбиевлар гаиләсе җиңүгә иреште. Фестивальдән кайткач алар белән хәбәрчебез Илсия Валиуллина күреште. Менә бу өлеше бигрәк матур булды, балаларга бөтен кеше сыкланып утырды. Бигрәк кешене тетрәндерде бөтен сүзләре. Идел буе уңышлы гаилә 2016 төбәк фестиваль конкурсы гаилә кыйммәтләрен һәм гореф-гадәтләрен үстерүгә һәм пропагандалауга йөз тота. Конкурс программасында 14 күренекле гаилә катнашты. Алар арасында Татарстаннан Хәбиевлар гаиләсенә тиңнәр булмады. Мне понравилось все 14 семей, которые там были, потому что они из разных регионов. Все говорили, что очень все понравилось, молодцы, затронуло всех очень. Мы, говорит, рады, что вы вообще выступали здесь и показали такой шикарный номер. До некоторых семей дошло, да. Что-то еще, каждый участник своей семьи что-то взял, у каждой семейки взял какие-то еще плюсы. Дилүзә Хәбиева алтын нечкәбил 2015 мактаулы исеменә ия ханым. Ул вокалист. Пермдә узган фестивальдә ул халыклар дуслыгы йорты белән бергәләп, ире Руслан, кызы Ясминә һәм уллары Эрнст белән Искәндәр белән гаиләләрен тәкъдим иттеләр. Һәм нәтиҗәдә интернациональ гаилә номинациясендә җиңү яуладылар. Хәбиевлар күп милләтле гаилә. Бөтенебез дә җыелгачтан урыс телендә аралашабыз. Һәм дә ләкин менә бөтенебез җыелсак та монда җыелабыз бит инде барбер Татарстанда бөтен кешегә токмачлаш белән бәлеш ошый инде. Хансына Хитайга аерым, Украинарга аерым әзерләп тормыйбыз. Барысы да бәлеш белән токмашлашны ярата. Фестивальдә гаиләләр 11 номинациядә бүләкләнде. Катнашучыларга гаиләдә бәхет һәм татулык серләре белән уртаклашу, үзләренең иҗади осталыкларын күрсәтү мөмкинлеге бирелде. Хәбиевларның өлкән уллары бик күп түгәрәкләргә йөри. Энекәш Искәндәр белән сеңлесе Ясминәгә дә ул бию күнекмәләре буенча дәресләр бирә. Ясминә белән Искәндәр татарлар, ә мин чуаш. Һәм минем нәслемдә бар бик күп милләтләр. Ул татарлар, руслар, башкирлар, таджиклар, казахлар, хәтта китайцлар бар.
Идел буе уңышлы гаилә 2016 төбәк фестиваль конкурсында җиңүче гаиләләр акчалата приз, көнкүреш техникасына сертификатлар, истәлекле бүләкләргә ия булды. Хәбиевлар өчен исә бу чираттагы җиңү. Алар барлык гаиләләрне дә нинди милләттән булуларына карамастан дус тату яшәргә өнди. Илсия Валиуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Мейдан популяр булырга тиеш. Шәһәр җитәкчелеге тарафыннан шундый бурыч куела. Моңа кадәр биредә нигездә елына 4-5 зур чара гына оештырылса, хәзер җомга, шимбә һәм якшәмбе көннәрендә дә биредә халык булырга тиеш. Инде бу атнада алдагы ял көннәрендә Мейдан шәһәрдәшләрне 2 концертка чакырып кала. Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда. 11 июньдә шәһәрдәшләр өчен мәйданда тынычлык дип аталучы рок-концерт оештырыла. Анда 10 төркем катнашачак. Сайлап алу концерты февраль-мартта ук булды. Начинается концерт в 18:00, заканчивается в 21:30. Концерт кичке сәгать 6-да башлана, 10 тулганда тәмамлана. Аны тулсынча безнең техник төркем әзерли. Игорь Князев алып бара. Ә инде 12 июньдә биредә Россия көне уңаеннан концерт үткәрелә. Ул шул ук вакытта чаллы музыкантлары истәлегенә дә багышлана. Бу концертта кичке 6-да башлана. Анда шәһәребез җырчылары һәм иҗат коллективлары катнаша. Ә инде 26 июньдә мәйданга автор башкаручылар җыелачак. Биредә чаллы җирлегенең 390 еллыгы уңаеннан зур фестиваль оештырыла. Анда чаллы һәм күрше-тирә район шәһәрләрдән генә түгел, чит республикалардан да барчылар катнаша. Будет хороший стих, будет добротная музыка. Истәлекле шигырьләр, яхшы музыка тыңларга теләгән кешеләрне көтәбез. Әлеге фестивальне ел сайын уздырырга телибез. Ул чакта инде безгә зур матерлар да киләчәк. Оештыручылар сүзләренә караганда, Кама буенда рок-концерт һәм бар җырлар фестивале киләчәктә чаллыда туризмны үстерергә булышачак. Тик моның өчен шәһәр һәм иганәчеләр ярдәме кирәк. Иртәгә төзүче стадионның кече спорт мәйданчыгында Prime Liga 2016 кубогына иптәшләрчә футбол матчы оештырыла. Анда шәһәр советы депутатлары командасы белән шәһәр журналистлары һәм праймер сайлаучыларыннан оешкан команда очраша. Әлеге матч традицион, ул 2011 елдан бирле алдан сайлаулар үтә башлаганнан бирле оештырыла. Быелгы матч Россия көненә багышлана. Prime Liga республиканың барлык 45 шәһәр районында да үткәрелә. Так как все-таки это играют не профессионалы. Матчта профессионаллар катнашмый, уенчыларның әзерлекләре дә төрле. Шуңа күрә уен кыскартылган программа буенча уздырыла. Әмма шулай да 15 минутлык 2 тайм оештырыла. Һәр командада 12 уенчы катнаша. Заявлены 12. Яңалыклар белән сез ТВ Челныныкта.ру сайтында һәм ВКонтакте челтәрендә рәсми төркемебездә дә таныша аласыз. Кайнар элемтә телефоныбыз 51 31 31. Бүгенгә мин сезнең белән саубулашам. Исән-имин булыгыз.